Яңалыклар вакыты үз эшен башлап җибәрде. Студияда Лина Хасаншина, исәнмесез? Төзекләндерү мәсьәләсе буенча Азат Ягафаров Әлмәтнең яшь гаиләләре белән очрашты. Яшь геологларның олимпиадасы ябылу тантанасында җиңүчеләрне бүләкләделәр. Актүбә от спорты мәктәбендә Татнефть җәмгыятенең җәйге кубогына конкурс буенча ярышлар узды. Татнефть компаниясе генераль директоры урынбасары Азат Ягафаров Зарипов урамы 33 һәм Ленин урамы 203 адресы буенча урнашкан йортларда яшәүчеләр белән очрашты. Очрашу барышында уртак ишек алдын төзекләндерү мәсьәләсе кузгатылды. Тулырак мәгълүмат белән хәбәрчебез Алса Әмирова. Үз ишегалларын төзекләндерү мәсьәләләрен хәл итүне сорап, Зарипов проспекты 33 адресы буенча урнашкан йортта яшәүчеләр Татнефть җәмгыяте генераль директоры урынбасары Азат Ягафаровка социаль шелтәләр буенча мөрәҗәгать итәләр. Азат Фердинандович озакка сузмыйча халык белән очрашуга шәхсән килә һәм аларның үтенечләрен урында тыңлады. Йортларны тапшырганнан соң 6 ел вакыт узды. Комфорт идарәче компаниясенә, шәһәр җитәкчелегенә берничә тапкыр мөрәҗәгать иткәннән соң, безнең ишегалдының балалар мәйданчыгын койма белән әйләндереп алдылар. Аларга рәхмәт. Аныңча, биредә балалар вакыт уздыра алмады. Тик футбол капкасын куймасак, бу мәйданчыкның мәгънәсе югала. Әлеге йортлар шәм рәвешендә төзелгән. Яшьлек микрорайонда урнашкан. Чаллы юлыннан килгәндә ерактан күренеп торалар. Халыкта аларны игезәк йортлар дип атыйлар. Алар 2014 елда файдалануга тапшырылган. Бу ишегалда әле яңа санала. Шул сәбәпле ул безнең ишегалда республика программасына кертелә алмый. Без сезнең мөрәҗәгатегезне Татнефть компаниясе генераль директоры урынбасары Ренат Ногайбеков белән бергәлектә карадык. Ул сезнең округтан Татарстан Республикасы Дәүләт Советы депутаты да булып тора. Шуңа күрә аның белән сезгә ярдәм итү мөмкинлеген табачакбыз, дип вәгъдә итте Азат Ягафаров. Что конкретно? Барысын да саныйбыз, шутлап чыгарабыз, аннары без тагын бер кат очрашырбыз һәм нәрсә эшләргә кирәклеген төгәл хәл итәрбез. Нәрсәдән башларга кирәк икәнен. Менә бу мәйданчыкны хәзер үк беренче чиратта ясарга кирәк. Бу йортлар шәһәр читендә урнашкан, биредә һәрдаим көчле җилләр исә. Әлеге мәсьәләне хәл итү өчен йорт активистлары да әлеге ишегалдын яшелләндерүдә ярдәм итүләрен сорадылар. Без бу мәсьәләне тиз арада хәл итә башлаячакбыз. Безнең яшьләребез мәктәпләрдә, лабораторияләрдә триплоид усаклар, агачлар үстерәләр. Алар череми һәм иң мөһиме һаваны чистарта. Бу бик мөһим. Мин монда нәкъ аларны утыртырга тәкъдим итәм. Зарипова 33 адресы буенча урнашкан әлеге йортта яшәүчеләр үзләренең дуслыклары белән аерылып торалар. Алар ВКонтакте, WhatsAppта үзләренең төркемнәрен оештырып, проблемаларны хәл итәләр һәм аралашалар. Зарипов проспектындагы 33 номерлы йортта барлыгы 81 фатир. Һәр гаиләдә диярлек яшь балалар бар. Шушы йортта яшәүче Артур Шәһиморатов сүзләре буенча алар бөтен йорт белән дус, барысы да бер-берсен белә. Фатирларны Татнефть җәмгыятенең ипотека программасы буенча алганнар. Һәр фатирда яшь нефтче яши. Узган ишегалды җыелышында көз көне агачларны ишегалды халкы белән бергәләп утыртырга дигән карар кабул ителде. Алсу Әмирова, Алия Бәйрамалова, Яңалыклар вакыты Луч Әлмәт телекомпаниясе. Ознакай районда Татнефть компаниясының ярдәме белән күп төрле программалар тормышка ашырыла. Шуларның берсе Актүбә бистәсендә яңартылган баскетбол мәйданчыгы ачылу. Алда тулырак мәгълүмат җиткерәбез. Актүбә халкы спортны ярата. Төрле ярышларда алар һәр вакыт алдынгы урыннарны яулап киләләр. Һәм инде менә шөгыльләнү өчен тагын бер зур бүләк яңа заманча спорт мәйданчыгы ачылды. Чарада район җитәкчесе Марсель Шайдуллин, оешма җитәкчеләре, спорт белән шөгыльләнүче төркемнәр, тренерлар, гомумән сәламәт яшәүгә битараф булмаган актүбәлеләр җыйналды. Тантананы ачып район башлыгы Марсель Шайдуллин барлык Актүбә бистәсендә яшәүчеләрне шушы күркәм бәйрәм белән тәбрикләде. Актүбә спортчыларының уңышларын санап, аларның тренерларына, әти-әниләренә рәхмәт белдерде. Хотелось сказать слова благодарности Марселю Зуфарову. Шундый спорт мәйданчыгы бүләк иткәннәре өчен район җитәкчелегенә, Татнефть гамәви җәмгыятенә рәхмәтемне белдерәм. Безнең бистә һәр вакыт спорт буенча көчле булды. Моннан соң тагын да югары күрсәткечләргә ирешер өчен бу мәйданда бөтен шартлар да бар. Сәламәт тәндә сәламәт акыл диләр. Район җирлегендә сәламәт яшәү рәвеше алып бару өчен мөмкинлекләр бар. Теләк кенә кирәк. Илмира Шәрифуллина, Рөстәм Акбаров, Яңалыклар вакыты Луч Әлмәт телекомпаниясе. Әлмәт шәһәре территориясында 16 яшькә тикле балалар катнашында 8 юл һәлакәте теркәлгән. Аларда 8 бала төрле дәрәҗәдәге имгәнүләр алганнар, 2 бала мәрхүм булган. Җәйге яллар вакытында юлларда балалар куркынычсызлыгы темасы бик мөһим. Тулырак Алсу Әмирова сюжетында.
ЮХИДИ хезмәткәрләре юл хәрәкәте вакытында иң кечкенә катнашучыларның иминлеген тикшерү өчен Әлмәт урамнарына рейд белән чыктылар. Алар балаларны махсус утыргычларда утырган булуларын тикшерделәр. Госавтоинспекция напоминает родителям. Дәүләт автоинспекциясе ата-аналарга Россия Федерациясенең юл хәрәкәте кагыйдәләренең 22.9 пункты нигезендә 12 яшькә кадәрге балаларны транспорт чараларында йөртү балалар өчен махсус утыргычлар кулланып башкарылырга тиеш. Тәртип гаиләдән башлана. Шуңа күрә беренче чиратта үз балалары өчен әти-әниләре үрнәк күрсәтергә бурычлы. Әти-әниләр балаларга нигә һәм ничек итеп дөрес итеп автокреслода кай эшләтергә кирәклеген аңлатырга тиешләр. Үсә төшкәч, юл йөрү кагыйдәләрен өйрәтергә кирәк. Вакытны бушка сарыф итми. Үз мисалыгызда балагызга юл йөрү кагыйдәләрен аңлатыгыз. Балаларны шулай ук велосипед һәм самокатта йөргән вакытта да кагыйдәләрне дөрес үтәргә өйрәтергә кирәк. Аларның сәламәтлеге һәм язмышы өчен беренче чиратта сез җавап бирәсез. Шуны онытмагыз. Алсу Амирова, Алия Байрамалова, Яңгыр вакыты Чәлмә телекомпаниясе. Дүшәмбе ки 7-нче республика яшь геологларның Ашык кыр олимпиадасын ачу тантанасы булса, шимбә ябу тантанасы олимпиада җиңүчеләрен бүләкләү һәм күчмәк кубокны тапшыру булды. Без дә кубокны үз күзләребез белән күреп, җиңүчеләр белән сөйләшеп кайттык. Солнечный балалар лагерында Татарстан Республикасы Мәгариф һәм фән министрлыгы Татнефть Ашык акционерлар җәмгыяте белән берлектә оештырган яшь геологларның 7-нче республика Ашык олимпиадасы кысаларында яшь геологларны укыту каралган иде. Анда балаларга басу тукталышын оештыру, шлиф сынавы, нефть геологиясе нигезләре турында сөйләделәр. Бер атна дәвамында Татарстанның 31 мәктәп командасының яшь геологлары минералогия, палеонтологияны, радиометрияны иң яхшы белү буенча төрле ярышларда һәм конкурсларда катнашты. Яшь геологларның 7-нче республика Ашык олимпиадасын ябу тантанасында Татарстан Республикасы Мәгариф һәм фән министры урынбасары Станислав Андреев, Татнефть Ашык акционерлар җәмгыяте персонал белән идарә итү идарәсе начальнигы Андрей Глазков, Татнефть Ашык акционерлар җәмгыяте баш геологы урынбасары Александр Евдокимов катнашты. Мен үзем 3нче елым барам. Мен монда барсына беләм. Тик яңа дуслар таптык. Шунысы иң кызыгы, дуслар иң кирәкле. Biz indi 4-нче елдан киләбез. Монда яңа белә торган әйбер безнең өчен барыбер бетми. Барыбер яңа белемнәр алып кайтабыз, яңа впечатлениялар белән. Һәр елда килгән саен ниндидер яңа представлениялар куялар, мероприятиялар, шундый да кызык була безгә ел саен ошый бикдә. Мен беренче тапкыр монда килдем һәм миңа сразу беренче көннән үк ошады монда. Мин бардым икенче көндә ярышка. Без дустым белән үзебезнең Каракүлне якладык. Балташта ул безнең бер Каракүл, карстовое происхождение якладык. Монда яңа дуслар, яңа белемнәр булды. Мин бик шат. Россия герое Алексей Козин исемендәге Казанның 7-нче гимназиясе укучысы Вероника Шәрәфетдинова һәм Адель Сунгатуллин Казан федераль университетының IT лицейыннан 3нче урын, 2нче урын Казаннан вертикаль командасыннан Эльвина Ахтарьянова, 1нче урын Элина Латфуллина КФУның IT лицейы шәхси беренчелектә җиңүчеләр һәм призерлар булды. Әлмәтнең 2нче номерлы лицейыннан Диван командасы 2014-2015 елларда җиңүче булса, 2021 елда 3нче урынга ия булды. 2017 елда җиңүче кубок иясе булган Россия герое Алексей Козин исемендәге Казанның 7нче гимназиясенең Наутилус командасы 2нче урынны алды. Олимпиаданың оештыручылары барлык катнашучыларга истәлекле бүләкләр әзерләгән. 7 ел элек Татнефть Ашык акционерлар җәмгыяте яшь геологлар олимпиадасының күчмәк кубогын гамәлгә куя. Казан федераль университетының IT лицейыннан Ферсман командасы яшь геологларның 7нче республика Ашык кыр олимпиадасының җиңүчесе һәм күчмәк кубогының иясе булды. 2020 елны билгеле сәбәпләр буенча олимпиада узмаган. Инде 2 ел рәттән Казаннан Ферсман командасы яшь геологларның Ашык кыр олимпиадасында җиңүче була. Бу кубок 19нчы елда да Ферсман командасыныкы булган. Күбрәк әзерләнергә һәм геология институтына төрле занятияларга йөрергә киңәш итәр идем. Иң яхшы нәтиҗә күрсәткән яшь геологлар Екатеринбургта узачак 13нче Бөтен Россия Ашык кыр олимпиадасында катнашачаклар. Әлмәт районы һәм шәһәре мөхтәсибе эшчәнлегенә кагылган мәсьәләләр имам мөхтәсиб вазифаларын башкаручы Исмагыйль хәзрәт Сунгатуллин белән узган матбугат конференциясендә кузгатылды. Тулырак Алсу Амирова материалында.
Үзәк мәчетендә ремонт эшләре башланып китте. Кайчан төгәлләнәчәк? Кайда гаит намазы укылачак? Шушы сорауларга безгә мөхтәсиб җавап бирәчәк. Әз генә калган еллардан айырма буларак, шундый бер кызыклы, әйтик инде бер вакыйга бу шәһәр өчен киләчәктә менә Курбан гаетенә күз алдында тотыла. Ул да булса гаит намазын мәчеттә түгел, бәлки аны шушы саф һавада, шушы әйтик инде Алмаз футбольный полесында Алла бирсә намазны шунда башкарырбыз дип өметләнеп торабыз. Инде Аллаһ субханаһу ва тааля кая гына укысак та шушы намазларыбызны, теләкләребезне дин өчен, халык өчен, милләт өчен, ватан өчен һәрбер сүзләребезне Раббыбыз үзе кабуллардан кылса иде. Аннары Исмәгыйль хәзрәт Сунгатуллин үзәк мәчеттә башланган ремонт эшләре турында әйтеп үтте. Ремонт 15 майда башланып китә. Проект буенча мәчет ак төстә булачак. Кайбер манаралары купол төсе буенча үзгәрешләр булачак, ләкин төп тәрәзәләре, стенасы шушы халәтендә калачак. Эчке ремонт эшләре дә көтелә, диде хәзрәт. Мәчет төзелгәннән бери монда зур ремонтлар булганы юк иде. Ниндидер бер косметик ремонтлар булды, ләкин шушындый конкрет рәвештә аның эчке халәттә, тышкы халәтендә ремонтлар булмаган иде. Һәм инде бүген вазгыять әзрәк таләп итә, чөнки халыкның йөрү саны да артканнан арта бара. Һәм бу безнең өчен бик шатлыклы хәл. Һәм менә бу Татнефть әйтик инде оешмасына без үзебезнең рәхмәтләребезне мусульман буларак, дин әһелләре буларак һәм мәчеткә йөрүче халык исеменнән без үзебезнең рәхмәтләрне белдерәбез. Әлмәт шәһәрендә эшләп килүче данлыклы мәдрәсә һәм Нур мәктәбе эшенә кагылышлы сораулар булды. Нур мәктәбе үзенең эшчәнлеген булган бинада дәвам итә, киләчәктә 9-нчы яисә 11-нче сыйныфка кадәр укытуны планлаштырабыз, диде Исмәгыйль хәзрәт. Мәдрәсәгә быел 1-нче курска барлыгы 26 кыздан укырга гариза алынган. Шуңа күрә мәдрәсә быел дәвам итә, үзенең бинасында ничек укыдылар, алар шулай калалар, шунда укыйлар. Малайлар хакында быел әз генә шушы күченү мәсьәләсендә biz малаларыбызны быел мәдрәсәсе гомумән менә мәчет күреп торасыз ябылды, без мәдрәсәгә быел кертә алмыйбыз. Мәдрәсә без малаларны укыта торган бинабыз юк сәбәпле, без инде Казан белән дә, муфтият белән дә быел сөйләшеп, шундый фикергә килдек. Быел алмыйбыз. Киләсеннән малайларыбызның да мәдрәсәсен Алла теләсә дәвам итүне күз алдында тотабыз, ачып җибәрергә. Исегезгә төшерәбез, гает намазы быел Алмаз футбол кырында укылачак. Коръән уку һәм дуга кылу иртәнге 4тә башлана, гает намазы иртәнге 5тә укылачак. Татарстан нефтенең 60 еллык исемендәге ял паркында сәгать көндезге 3тә Корбан гаетенә бәйле бәйрәм чаралары үтәчәк. Алсамиров, Рафаэль Сафин, яңалыклар вакыты Луч Әлмәт телекомпаниясе. Октябрь от спорты мәктәбендә Татнефть җәмгыятенең җәйге кубогына конкурс буенча ярышлар узды. Әлеге чара хакында хәбәрчебез Эльмира Шәрифуллина сюжетында. Октябрь бистәсенең от спорты мәктәбендә Татнефть җәмгыятенең җәйге кубогына ярышлар бара. Бирегә спортны хөрмәт иткән, атларны яраткан һәркем җыйналды. Әйдәгез, ярышларны карыйк. Октябрь атлы спорт мәктәбе Азнакай районының экологик яктан чиста җирлегендә урнашкан. Мәктәп балалар һәм яшүсмерләрнең ат спорты белән шөгыльләнү базасы гына түгел, республика халкының һәм кунакларның яраткан ял итү урыны да булып тора. Ярышлар Татарстан Республикасының көньяк көнчыгышында ат спортын һәм ат үрчетүне үстерү программасын гамәлгә ашыру кысаларында уза. Бүгенге тантананың мактаулы кунаклары Татнефть җәмгыяте генераль директорының социаль мәсьәләләр буенча урынбасары Рөстәм Мөхәммәдиев, Азнакай муниципаль районы башлыгы Марсель Шайдуллин булды. Ярышлар ат спортын үстерү, иң көчле спортчыларны һәм атларны ачыклау, спорт осталыгын һәм сәламәт яшәү рәвешен арттыру максатыннан үткәрелә. Тантананы ачып район җитәкчесе Марсель Шайдуллин барлык халыкны шушы бәйрәм белән тәбрикләде. Районда ат спортын үстерүдә зур ярдәме өчен Татнефть компаниясенә шәхсән Наил Мәгановка зур рәхмәт сүзләрен җиткерде. Чынлап та шундый искиткеч зур һәм кирәкле конно-спортивный манеж төзелде. Бу инде бер шәһәрдә дә, бер районда да мондай комплекслар юк ул вакытта. Һәм инде шундый олы зур турнирлар үткәрәләр. Чынлап та балалар шушы ат ярышларын бик тә яраталар. Әтиәниләре белән, балалары белән, туганнары белән киләләр. Һәм бүген чынлап та менә бик матур күрсәткечләр. Азнакайдан да киләләр монда, Әлмәттән дә, Карабаштан да, Җәлил поселогыннан киләләр. Һәм 50дән артык бала шөгыльләнә. Һәм күреп торасыз, инде яхшы күрсәткечләр. Шуңа күрә ат спортын яраталар.
Сабан туйларда күрәбез бит инде ничек күпме халык, күпме кеше килә шушы ат чабышын карарга. Элек-электән инде ул шушы Азнакай районында, Татарстанда ат чабышына, ат ярышларына бик зур игътибар бирелгән. Хәзер менә Татнефть җитәкчеләре дә, Татнефть оешмасының җитәкчеләре дә бик күп акчалата да бүлеп бирәләр һәм яңа атлар алына, шундый спорт комплекслар төзелә. Шуңа күрә бөтен мөмкинлекләр, бөтен уңайлыклар бар безгә ат ярышлары. Шулай бик олы зур дәрәҗәдә үтә. Шуңа күрә без инде бик зур рәхмәтле. Шулай ук Рөстәм Мөхәммәдиев чарада катнашучыларны сәламләп, Татнефть җәмгыятенең республикада ат спортын үстерүгә зур өлеш кертүен билгеләп узды. Хороший комплекс здесь создан, значит, вот. Биредә бик яхшы комплекс төзелгән. Бистәдә ат спортын яраталар. Балалар бик теләп шөгыльләнә. Шуңа күрә дә Татнефть җәмгыятенең ярдәме урынлы дип саныйм. Актүбә ат спорт мәктәбе күп кенә танылган спортчылар, Татарстан, Россия чемпионнарын тәрбияли. Бүгенге көндә биредә 50 бала шөгыльләнә. Бүген бездә Татнефтьнең җәйге кубогы өчен конкурс буенча ярышлар уза. Мондый чараларның максаты халыкта ат спортына мәхәббәт уяту. Татнефть җәмгыяте ат спортын үстерү өчен безнең бистәгә бик зур ярдәм күрсәтә. Бөтен Россия категорияле баш хөкемдар Галина Ипатова катнашу бу чараның дәрәҗәсен тагын да күтәрде. Конкурс буенча ярышта Бөгелмә, Әлмәт, Яршаллы, Нырлат, Кишучат, Актүбә спорт мәктәпләреннән катнаштылар. Иң кечкенә ярышучыларга 5 яшь, алар пони атларында чыгыш ясады. Ярыш нәтиҗәләре буенча Яршаллы спорт мәктәбеннән килгән җайдак 3нче урынны алды. Актүбә ат спорты мәктәбендә тәрбияләнүче Адель Халиуллин 2нче урында, почетлы 1нче урын Әлмәт ат спорты мәктәбеннән Ләйлә Абдуллинга бирелде. Ул Татарстан Республикасы Дәүләт Думасы депутаты Рөстәм Мөхәммәдиев кулыннан Татнефтьнең җәйге кубогын алды. Илмира Шәрифуллина, Рөстәм Акбаров, яңалыклар вакыты Луч, Әлмәт телекомпаниясе. Бу сезгә җиткерәсе соңгы мәгълүматыбыз иде. Мин Лина Хасаншин һәм монтажер Илдар Гимаев сезнең белән сау булашабыз. Игътибарыгыз өчен рәхмәт.